Кәрим Тинчурин исемендәге театрда Татарстанның атказанган артисты Зөлфия Зарипованың 55 яшьлегенә багышланган «Дөнья матур, дөнья киң» исемле иҗат кичәсе узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Юбилей кичәсенә Татарстан театрларынан кунаклар һәм танылган җырчылар килгән иде. Юбилярны курсташлары 2нче буын Щепкинчылар Мәскәүнең Щепкин исемендәге театр училищесын тәмамлаган актерлар котлады. Зөлфия белән без инде 4 ел бергә укыдык Мәскәүдә. Ул Казан кызы иде. Мен авыл малае, безнең тагын бер Казан кызы, бер Нижникамский кызы. Без апасыныкылар. Нәрсә дип әйтергә була? Зөлфия ул бик талантлы актриса. Аны укыган вакытта аның башмагымдагы Җиһанша әбие, ул Яучы әби, андый әбиләрне күргән, Җиһан әби. Андыйларны күргән юк имен. Җырлый уйнаганын күрсәгә шаккатырлык. Һәм бөтен курс исеменнән сине котлыйбыз, исән сау бул. Шән күңелдән. Бенефиста спектакльләрдән өзекләр уйналды. Биюләр, шигырьләр, җырлар башкарылды. Шулай ук Зөлфия Зарипова катнашкан Габбас хәзрәт, Килен сынар, Урын, Каргышлы балачак телефильмнарыннан өзекләр дә күрсәтелде. Нурихан Фәттахның «Итил суы ака торыр» спектакле романы буенча Рәшид Загидуллин шушы исемдәге спектакльне куйды һәм аңа аппак ролен тапшырды, хан кызын. Һәм Зөлфия аны шул хәтле матур итеп җиренә җиткереп башкарды. Ул анда шул хәтле матур итеп биидерие. Һәм без артистлар сәхнә артыннан аңа сокланып карап торадыр идек аның шул уенына. Зөлфия Әхтәмовна, Россия бер телеканалының яңалыклар бүлеге сезгә исәнлек, саулык, бәхет, иҗади уңышлар, гаилә иминлеге, яңадан яңа матур рольләр, озак еллар дәвамында театр сөючеләрне куандырып яшәвегезне тели. Искәндәр Гыймалдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.